Бина авылыбыз өчен, районыбыз өчен зур үрләр яуларга алга таба тагын безгә ярдәм итәр дип. Ихлас күңелдән авылдашлар сезгә зур рәхмәт. Инде үз теләгем авылда яшьләр күбрәк калсын дип, бездә демографик хәл дә әйбәт, Аллага шөкер, район республика республикалар белән чагыштырганда яшьләребез дә кала. Авылыбыз да төзекләнә ел саен. 400-500 квадрат вот жилье бирәбез без. Бөтен нәрсә Аллага шөкер матур гына эшләп килә һәм алга таба да шулай булсын дигән теләктә калабыз. Зур рәхмәт сезгә. Авылдашлар, туганнар, инде нәрсә әйтәсе килә, мәктәп чагыннан Балтач юлында үссәм дә, әтинең туган авылы Борбаш булуына аркасында микән, бөтен балачагым анда узды. Шуңа күрә дә Борбаш авылы инде ул миңа аерымча якын. Шуңа күрә дә инде теге туган авылга булышмыйча булмый. Булышабыз, Аллага шөкер, теге көчебездән килгән мөмкинчелектән карап, шуңа күрә дә шушындый мөмкинчелекләр булган өчен сезгә бик зур рәхмәт, Илшат Шәйхович. Чөнки мөмкинчелек болай гына туры килми инде ул. Шуңа күрә дә инде туган җир булгач, бөтен көчебезне куябыз. Зур рәхмәт, шундый матур биналар килеп чыкты безнең авылыбызга. Шуның өчен мин бик шат. Зур рәхмәт барыгызга да. Бәйрәм белән!